Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Так, бер, ике, өч, дүрт, бер, ике, өч, дүрт, бер. Нишлисең син? Кабатлыйм хәрәкәтләрне. Ни хәрәкәт? Уны челлендж. Нәрсә челлендж? Уны. Әйдә бас, мин сиңа да өйрәтәм. Аяклар җилкә киңлегендә. Әзрәк утырабыз. Һәм башлыйбыз. Куллар мондамы? Әйе. Менә шундый уна хәрәкәтләре белән башларга булдык әлеге тапшыруны. Сәлам, дуслар! Туктале, бу э, челленджны бөтен дөньяда эшлиләр дип сөйлиләр. Бу дөресме? Әйе, бик дөрес, чөнки дөньяда барган карантинны бары тик яхшы кәеф кенә җиңә ала, дип әйтә белгечләр. Эфирда яшьләр тукталышы сезнең белән Зөлфия һәм Ислам. Без, Без башлыйбыз. башлыйбыз. Скибиди заманы инде узды. Хәзер яңа Уно челленджны бөтен Рәсәй бии. Мәсәлән, Сахалин утравыннан кызыклы пародия. Яисә Курск шәһәренең атом электр станциясе эшчеләре. Әлеге җырны Little Big төркеме Евровидение халыкара җыр бәйгесендә башкарырга тиеш иде. Кызганыч, эпидемия аркасында ул күчерелде. Ләкин төркемнең фанатлары бер дә боекмый, ә йолдызларга көч биреп җырга төшерелгән клипны һаман карый. Бүгенге көндә ул YouTube платформасында 38 миллионга якын карау җыйган һәм Уно челленджда көннән-көн популярлаша. Зөлфия, беләсеңме, менә бу челленджны эшләгән вакытта музыканы тою гына түгел, физик көч тә кирәк. Менә аяклар шул хәтле арыды. Әйе, аяклар һәм куллар бик көчле булырга тиеш, чөнки хәрәкәтләр шундый интенсив рәвештә эшләнә. Ә, беләсеңме, аяклар һәм куллар кая тагын көчле булырга тиеш? Спортта. Ә татарча уикендны алып барган Талия, беләсеңме, кая барды безнең? Волейболга. Юк. Футболга. Юк. Чирәмдә уйныйлар бит хоккей шунда. Юк, ул бер спорт төре белән танышты, ләкин син әйткәннәре түгел. Ул менә шулай менә торган. Әйдә, эшләп торганчы, ул сюжетны карыйбыз. Ай, әйдә. Сәлам, сәлам, сезнең белән Татарча Weekend сәхифәсе һәм мин Талия. Ышандырып әйтә алам, минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Хәтерләсәгез, узган атнаны без Чаллы буенча сәяхәтебезне башлаган идек. Үзенчәлекле урыннарны без инде күрсәттек, ә бүген Чаллыны яшьләр биеклегеннән күрсәтәчәкбез. Спорт скалодромы Яр Чаллының иң актуаль урыннарының берсе, чөнки монда физик әзерлеге булмаган кеше дә теләсә кайсы вакытта ял итәргә килә ала. Вот это страховочная система, ее нужно, чтобы лазить, одеть. Как шортики одеваем, ножки в петельки. Мин моны кайдыр мондыйны кигән идем бугай инде. Опа. Мы сейчас будем затягивать. Все, ручки убираем. Опа. Не туго? Нормально, не жмет? Нет, нормально. Мне кажется, свободно даже чуть-чуть. Нет? Нет, хорошо. Вот это мешочек с магнезией, там внутри специальный порошок, чтобы ладошки не потели. В принципе, вот так Менә можно шундый делать. ак порошок магнезия Магнезия, дигән. да. Значит, смотри, самое главное по технике безопасности на скалодроме присутствуют такие железные штуки, шлямбуры, колечки, оттяжки. В них вот так пальчики не засовываем, хорошо? Полезем наверх по вот этим зацепкам и руками, и ногами. Представляешь, что идешь по ступенькам за счет ног. Ага. Но вместо ступенек вот такие зацепки. То есть старайся именно не за счет рук подтянуться, а именно ногами, ногами, ножками Ярый. идти. Әзер. Менә шундый страховка белән Это мине страховка, да, она... беркетәләр. То есть я тебя страхую на протяжении, естественно, всего маршрута. На любой высоте, если у тебя вдруг рука срывается, вниз ты не падаешь. Все безопасно, я тебя крепко Егылып держу. булмый диләр инде, ышанабыз. Аллага тапшырдык. При спуске, смотри, самое главное, не поворачиваться к скалодрому спиной, чтобы не удариться об вот Ага. эти штучки. Можно вот так взять веревку, которая у тебя здесь, и ногами вот так от стены вот так отталкиваться. Мгм, Хорошо. Мгм. Готово? Да. Ой. Бу бик җиңел түгел Старайся икән. руки над головой держать, так будет намного легче. Ой. А докуда я залезаю? Докуда могу? Мин әле бер метрга гына өскә мендем, бугай инде куркыныч, ләкин куркырга кирәкми диделәр. Минем менә монда шундый страховкам бар. Искәндәр, менә мин әле генә төштем, минем үлеп кулларым авырта. Менә сөйләгез әле, нинди физик нагрузка кичерә кешенең тәне, менә куллары, аяклары? Ну, дөресен әйткәндә, бүгенге көндә караганда, әгәр дә инде сез скалодромга килеп йөрисез икән, хәзер дә инде теге артык тренировкада булган вакытта һәрбер кешенең үз тәне, дөресен әйткәндә, һәрбер кешенең бит инде үз тәне үзенчәлекле, караганда кемдер физик яктан ныграк, күпчелек нагрузка ала, кемдер әзрәк алганда, барыбер караганда да. Ну, сезгә карата, беренче тапкыр килгән кешегә, Мин слабак әле. Беренче тапкыр килгән кешегә һәрвакытта авыррак була. Ну, куллар авырта, бөтен тәне авырта, инде ул нәрсә генә дисәк тә, ул үзенчәлекле бар һәрбер кешенеке дә. Куллар ара, аякларга нормально бугай. Биредә профессиональ инструкторлар җитәкчелегендә скалолазание белән шөгыльләнеп, позитив эмоцияләр җыеп, рәхәтләнеп ял итеп кайтырга була. Шуңа күрә Яр Чаллыда кая барырга белмәсәгез, монда сезне көтәләр. Ох. Там уже пару шажочков. Зөлфия, менә беләсеңме, мин Евровидениегә Little Big төркемен җибәрмәгән булыр идем. Менә мин татар эстрадасыннан берәр каеннар арасында йөргән бер артистны җибәрер идем. Каеннар алар бит инде әллә кайчан искерде, артта калды, моннан Ничек инде? чыкты. Менә шулай гармунны сузып җибәреп, Идер-гидер-гинаян уйнап, актуаль бит. Юк инде, менә Илһам Лайф рубрикасына килгән яңа йолдызлар, алар һәр атна саен татар эстрадасына яңа сулыш кертә, яңа җырлар башкаралар. Менә без хәзер шушы сәхифәне карыйбыз, әйеме? Инандырсаң, синең белән килешәчәкмен. Эфирда Илһам Лайф сәхифәсе һәм хәзер татар эстрадасында кабынып килгән яңа йолдыз белән танышабыз. Алар үсәделәр Сәгыйдәл буе тугайда. Кара әле, ничек әйбәт җырлыйммы? Мин монда бер төркем турында ишеттем, Юки дип атала. Менә шуларның төркеменә эләксәм, әйбәт булыр иде, име? Барып карыйк әле, бәлки, кабул итәрләр? Мәхәббәт утында ярам югалма. Ничек хәлләр сезнең? Әйбәт. Шул кадәр күп ишеттем сезнең төркем турында һәм минем менә бик тә сезнең төркемгә эләгәсе килә. Тик моның өчен баштан сезнең белән якыннанрак танышырга кирәк. Сезнең төркемегезнең исеме шундый оригиналь, Юки дип атала. Аның килеп чыгышы нәрсә белән бәйле? Кей-поп культура белән кызыксына башладгач, шундый төркем оештыру идеясе килде һәм, әлбәттә, исем күп сайланган исем һәм ул корея теленнән тәрҗемәсе уңыш. Сез ничек менә шулай бергәләшеп җыелыштыгыз? Беренче сайлап алу турлары ничек үтте, хәтерлисезме? Мин Юкига беренче кастинг буенча эләктем. Гульназ кастинг турында миңа дустым әйтте һәм мин заявка җибәрдем дә. Соңнан 3 ай буенча Гульназ белән очраштык. Мин аңа җырладым, биедем һәм мин шул төркемгә эләктем. Сезне татарча серебро төркеме дип әйтеп буламы? Нинди үзенчәлекләрегез, нинди фишкаларыгыз бар сезнең? Без Юки татар серебро дип санамыйбыз, ләкин сез параллель ясыйсыз икән, бәлки нәрсәдер бардыр охшаш. Безнең фишка, без биибез, җырлыйбыз, безнең инструменталь номерлар бар. Мин скрипкада уйныйм. Скрипачка безнең. Менә бит ничек икән. Эльмира безнең фортепианода бик әйбәт уйный. Мин гитарада. Димәк, сезнең җыр вокаль группа гына түгел, инструменталь группа да Җырлы биюле инструменталь группа. Кызлар, менә сез бер-берегезне инде әйбәт беләсездер дип уйлыйм. Шуңа күрә мин сезне тикшереп карарга булдым әле. Миннән сезгә шундый бирем. Хәзер мин сезнең берегезгә бирәм телефон һәм наушниклар. Әйдә, кем булыр икән ул? Әйдә, сиңа бирәм. Ага. Син хәзер наушникларны киясең һәм ниндидер җыр тыңлыйсың, име үзеңә ошаганны. Ә кызлар сиңа үзегезнең репертуарыгыздан булган ниндидер җырларны җырлаячаклар. Синең бурычың нинди җыр икәнен белергә. Булды. Алия! Алия! Син берәрсе ишетәсеңме? Ишетәсеңме? Юк, ишетмим. Бәм. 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 Әйе, Бәм. Синең белән, бәм, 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 синең белән, бәм, бәм, бәм. Аңладым, Тиккә ала йөрәгем. Бәм. Афәрин. Әйдәгез тагын. Син дә шулай сагын. Син дә шулай сагынып калсаң, Карама җилләренә. Мин сине шундый сагындым. Афәрин, афәрин. Минем дә шундый сезнең төркемгә эләгәсем килә. Сез ничек соң, аласызмы инде мине? Кызлар нәрсә? Алабыз, алабыз. Ярый, алсагыз, әйдәгез, нәрсәдән башлыйк иң беренче? Беренчедән, әйдә, сине хореография буенча саныйбыз. Әйдәгез, киттек. Три, четыре. Бездә бүген кунакта Юки төркеме һәм аларның җитәкчеләре Гөлназ Батталова иде. Пока-пока! Дуслар, әгәр дә сез поэзиягә, прозага, драматургиягә гашык икән, алда безнең сөйләшәсе конкурс нәкъ сезнең өчен. Сәлам, Айгел! Бездә бүген кунакта Айгел һәм ул әлеге конкурсның кураторы булып тора, шулаймы? Сәлам, Зөлфия! Әйе, нәкъ шулай. Безнең әлеге конкурс Сәләткә нур булган йолдызлар дип атала һәм ул инде, ялгышмасам, тугызынчы тапкыр уза, шулаймы? Әйе. Аның тарихы турында сөйләп кит инде, гомумән, нәрсәдән башланды әлеге конкурс? Әлеге конкурс 9 ел элек Сәләт йортында башланды һәм әле мин ул вакытта студент идем, үзем катнашучы буларак килдем конкурска. 25 кеше генә катнаштык. Бүләкләүгә без 11 кеше генә килдек. Җиңүчеләр дип әйтик инде, өч номинациядә өчәр җиңүче һәм оештыручылар белән бергә тагын бер-ике килгән катнашучы. Нәтиҗәдә 11 катнашучы җыелып, бергә бәйрәм итеп, әле ул вакытта Казан федераль университетының төп бинасында беренче лекцияләр залында узган иде бүләкләү тантанасы. Менә шунда беренче тапкыр очрашуыбыз, әлеге бәйге белән танышуыбыз шул вакытта булды. Ә аннан соң инде киләсе елга үзем әлеге бәйгегә оештыручы буларак килдем. Һәм менә бүгенгәчә әлеге конкурсны ясыйбыз, балалар өчен оештырабыз. Син әйткәнеңчә, инде конкурс кечкенә масштаблардан башланган, әз генә катнашучы булган. Хәзер ул ничек артты һәм номинацияләр саны да күбәйдеме? Бүгенге көндә конкурста биш номинация бар, ул шигърият, чәчмә әсәр, публицистика, балалар әдәбияты һәм драматургия жанры. Һәрбер Яшь чикләүләренә яшь чикләүләренә килгәндә, конкурска 11 яшьтән алып 22 яшькәчә булган кешеләр гариза җибәрә алалар, үзләренең эшләрен җибәрә алалар һәм көчләрен сыный алалар. Аңлашылды. Әлеге конкурсның 9 ел үтә, тарихы бай икәнен аңладык. Ә менә быел берәр инде яңалыклар көтеләме? Әлбәттә. Гадәттә юбилей елына калдыралар бөтен яңалыкларны, ә без менә тугызынчы елында уздырырга булдык. Быел безнең конкурсыбыз ул Мәктәп үзенә күрә әдәби мәктәп буларак узачак. Мәсәлән, безнең хәзер гаризаларны кабул итү этабы бара. Теләгән һәркем дә конкурсның нигезләмәсе белән танышып, үзенең гаризаларын, эшләрен җибәрә ала. Ә бераздан инде җәйге якта без аның көннәрен төгәлрәк әйтәчәкбез. Безнең Күчмә мәктәп. Күчмә мәктәп булачак үзенә күрә. Балалар өч көн дәвамында казыйлар белән, кураторлар белән аралашып, төрле сабаклар алып, үзләренең эшләрен анализлап, үзенә күрә бер мәктәп узып, шунда Үзләренә тәҗрибә туплыйлар. Тәҗрибә туплыйлар. Һәм инде әлеге әдәби мәктәпнең өченче көнендә безнең бүләкләү тантанасы булачак. Әлеге конкурста әгәр дә минем катнашасым килә икән, миңа нәрсә эшләргә кирәк? Сәләт нокта биз сайтына кереп, Сәләткә нур булган йолдызлар. конкурсының махсус төймәсен эзләп табарга, шунда басырга, гариза тутырып җибәрергә һәм билгеләнгән почта адресына эшләрне юлларга кирәк. Ким дигәндә өч эш җибәрү сорала һәрбер номинация буенча. Һәрбер номинациянең үзенең шартлары, нинди рәвештә, эшләр нинди рәвештә формалаштырылган булырга тиешлеге барысы да күрсәтелгән. Ә менә балалар катнаша бит инде күпчелек, мәктәп укучылары. Менә балалар үзе эшен җибәргәндә, ул аны үзе язганмы яки ничек тә менә укытучы кулы тигәне сизеләме ул? Бик каты сизелә. Безгә бигрәк тә журналистика өлкәсендә балалар белән еш эшләгәнгә күрә, без бигрәк тә сизәбез мондый хәйләне. Укытучылар еш язып җибәрәләр үзләренең балалар өчен, ни кызганыч. Ул газета-журналларга җибәрелгән мәкаләләр булсын, конкурсларга җибәрелгән эшләр булса, булсын, еш була инде андый хәлләр. Без моны аңлыйбыз, ләкин шуңа да карамастан, мәктәп балаларының үзләре эшләп җибәргән эшләр дә бик күп. Хәтта укытучы кулы кергән булса да, аның асылы, нигезе ул баланыкы. Һәм шуңа күрә без беркайчан да кырт кисмибез. Без һәрбер балага үсү мөмкинлеге бирәбез. Әйе. Ә син катнашучы булганда поэзия номинациясендә катнашкан идеңме? Юк, мин һәрвакытта да Чишмә әсәр номинациясендә катнашып килдем. Шигърияткә, кызганычка каршы, бернинди дә катнашым юк. Шигырь яза белмим. А, менә кара, без хәзер сине тикшереп карыйбыз. Поэзиягә никадәр синең мәхәббәтең күп икән. Без сиңа хәзер менә әлеге конкурс белән бәйле берничә сүз әйтәбез. Һәм шуңа безгә рифма табырга кирәк була. Әйдә башлап карыйк. Беренчесе минем бу конкурс белән инде ассоциаләшә шигырь дигән сүз. Бел. Шагыйрь. Юк, шагыйрь. Әйдә менә кнопкага басабыз. Шагыйрь, шагыйрь һәрхәлдә рифма була алмый шигырьгә. Мин үзем дә әзрәк. Әйдә башка сүз, киләсе сүз. Әйдә. Нур булсын әйдә. Киләсе сүз. Йолдыз. Киләсе сүз. Йолдыз, менә миңа ничектер кобыз дигән сүз килде. Теге, бәлки, мин бәлки ни бу, смысл буенча карыймдыр, мәгънәсе буенча бик рифмага туры килмим. Һәм инде Сәләткә нур булган йолдызлар конкурсының оештыручысы булган Сәләт. Сәләтне аны бер нәрсә белән дә рифмалаштырырга кирәкми. Сәләт ул йөрәктә, менә шул. Сәләт йөрәк, менә. Ну, үзенә күрә бер рифма, ләкин сәләт ул һәрвакыт йөрәктә. Шул шигарьне үзеңә мотивация итеп алсаң, Бик әйбәт була инде. Ярый, менә шушы нотада безнең сөйләшүебез ахырына якынлашты. Сәләткә нур булган йолдызлар конкурсына гаризалар кабул итү кампаниясе дәвам итә, ә безнең тапшыруыбыз алга таба. Дуслар, әгәр дә сез алдагы чыгарылышларны карый алмадыгыз икән, безнең YouTube каналыбызга кереп, Шаян ТВ YouTube каналына кереп, рәхәтләнеп бөтен карый алмаган чыгарылышларны карый аласыз. Ә без инде үзебезнең тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сез Тукайны шагыйрь буларак кына беләсезме? Ә менә Йолдызлы экскурсия аны бөтенләй башка яктан ача. 2015 елдан эшләп килүче проектта җырчылар да, министрлар да, журналистлар да үзләрен экскурсовод ролендә сыный. Менә Йолдызлы экскурсия вакытында һәркем Тукайны үз карашыннан ача. Һәр кешенең тормышына Тукай үзенчә тәэсир итә. Кем өчендер аның музыка, музыкаль әсәрләре якын. Музыкаль әсәрләре дип инде аның көйгә салынган әсәрләре якын. Кем өчендер ул журналист буларак мөһимрәк иҗатта. Ә кемдер аны бүгенге сулыштан, бүгенге көн карашыннан инде блогер була алыр иде микән темага ачып карый. Әлеге йолдызлы экскурсиядә Шаян ТВ каналының алып баручысы Айсылу Җамалиева үзен экскурсовод ролендә сынап карады. Ул Тукайны балалар өчен әсәрләр иҗат иткән шагыйрь буларак ачты. Бу бик җаваплы эш. Ә Айсылу нинди хисләр кичерде икән? Бер яктан бик кызык булды, икенче яктан ул бик зур җаваплык, чөнки мин Габдулла Тукай турында сөйләдем һәм аның биографиясен Белергә кирәк иде, бик әйбәт белергә кирәк иде. Әмма миңа бик ошады, бөтен балалар бик якты, аларга дөрестән дә кызык булды. Һәм миңа үземә дә бик кызык булды, чөнки экскурсия вакытында мин үземә дә бик күп кызыклы мәгълүмат белдем. Габдулла Тукай теләсә кемгә шалтыратып, үзенең шигырьләрен сөйләргә яраткан. Хәзер без дә шалтыратып, аның шигырьләрен тыңлап карыйбыз. Менә ишетәсезме? Монда шулай итеп өч телдә Габдулла Тукайның төрле әсәрләрен һәм аның тормыш юлын сөйлиләр. Музей менә шундый кызыклы экспонатларга бик бай. Ә экскурсиягә килүчеләргә иң ошаган экспонатларның берсе, робот Аппуш булды. Аппуш, сәлам! Карале, миңа Габдулла Тукай турында нәрсәләр сөйләрсең икән син? Аның турында сөйләп кит әле. Габдулла Тукай, Шүрәле, Театр, китап, шагыйрь, милли моңнар, Казан һәм Казан арты, Печән базары, Яһүд Яңа Кисекбаш, Су анасы, Исемдә калганнар кебек күренекле әсәрләрнең авторы. Аның Менә шулай Апуш Габдулла Тукай турында бик күп информация сөйли безгә. Экскурсиядә олылар да, нәниләр дә бик теләп катнаша. Һәркем өчен Тукай төрле һәм һәркем аны үз итә. Син беләсеңме Габдулла Тукайның кем икәнен? Әйе. Ә кем соң ул шундый? Габдулла Тукай. Әйе. Ул шигырьләр язган. Әйе. Ә нинди шигырьләрен беләсең син Габдулла Тукайның? И туган тел. Сөйлисеңме миңа? Әйе. И туган тел, и матур тел, әнкәм-әнкәмнең теле, дөньяда Күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Шаян ТВ әлеге экскурсиядә алган белемнәрне викторина ярдәмендә тикшереп тә карады. Чара шигырьләр сөйләү һәм туган телне җырлау белән тәмамланды. Буш вакытларыгызда сез дә күбрәк укырга һәм йолдызлы экскурсияләргә йөрергә онытмагыз! Ислам, мин татарча өйрәнәм. Тукта әле, син татар телен миңа караганда да яхшырак беләсең түгелме соң? Юк инде, ул безнең Шаян ТВ каналында чыгачак яңа проектның исеме. Мине дә өйрәтерләр микән? Ну, ул балалар өчен. Алар балаларга татар телен өйрәтәчәк, ләкин чыгарышларны карап барсаң, син дә яхшырак белерсең татар телен. Ә әлеге проектның беренче съемка көне ничек узган икән? Алдагы видеоязмада. Шаян ТВ телеканалының экраннарда чыгачак яңа проектының максаты рус телле балаларга татар телен өйрәтү, татар теленә карата кызыксыну уяту. Шулай ук аларны татар телендә аралашырга, ишетеп аңларга, укырга, язарга өйрәтү мөһим урын алып тора. Нихао, сәлам! Тапшыруда укытучы һәм ике укучы катнаша. Укытучы ролен Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы Гүзәл Гафарова башкарды. Вакыт әзерләнергә бик күп түгел иде, шуңа күрә мин бик дулкынландым да камерага кайту. Минем әллә ни зур практикам юк иде. Шуңа күрә кайтканда кире камераларга студиядә эшләү яңадан, әлбәттә, ул бераз дулкынландыргыч. Каушыйсың да, балалар белән дә контактны булдырырга кирәк. Менә ул яктан да һәм программаның сюжетына да бәйле булырга кирәк. Менә бу менә бу форматта эшләргә тагын бераз эшлисе бар әле дип уйлыйм. Әмма минемчә инде мин моңа әзер идем. Чөнки беренче тапкыр ул һәрвакыт шулай узып китә. Э, киләчәктә э, дуслашып китеп, җиңелрәк, э, тизрәк үз бер-беребезне аңлашып эшләргә эшләп булыр дип өметләнәм. Элегрәк Гүзәлне Поем и учим татарский язык проекты алып баручысы буларак белдек. Ул шулай ук балаларга татар телен өйрәтүгә багышланган иде. Күңелле яшик бергәләп, ай тырдыр там-там. Данир. Күңелле яшик бергәләп, ай тырдым там-там. Рената. Күңелле яшик бергәләп, ай тырдыр там-там. Афәрин, кызлар, егетләр, булдырдыгыз! Ну а сейчас давайте все вместе споем третий куплет. Вы готовы? Да! Поехали! Эй, дусларым, дусларым, шул ай тырдыр там-там, Сез минем якыннарым, шул ай тырдыр там-там. Ә инде укучыларга килгәндә, беренче чыгарылышта аларны да чын йолдызлар, Самирә һәм Ваня башкарды. Алар кечкенә чактан ук экраннарда балкый. Люба, братцы, Люба, Люба, братцы, жизнь. Эй! Внимание на экран, смотрим и угадываем. Это профессия, когда у тебя всегда на ней будут грязные руки. Но некоторые умудряются ее намазать себе на лицо. Шаян ТВның татар телен үстерүгә зур өлеш керткәнен инде беләбез. Күпләгән проектлар моңа дәлил. В эфире программа «Бергәләп өйрәник», где мы учим слова на татарском языке. Шаян дәрес вакыты җитте. Шәкертләр, якынрак килегез. Татар теленең тагын бер бүлеге ул пунктуация. Яңа проект та алар кебек озын гомерле һәм ачышларга бай булыр дигән теләктә калабыз. Ислам, күрәсеңме кем ул? Бу бит тапшыру бетте дип моңсуланган тамашачы. Моңсуланмагыз, без сезне икенче атнага шушы ук көндә, шушы ук вакытта көтеп калабыз. Дуслар, елмаегыз. Ә бүгенгә менә шулар иде. Сезнең белән Зөлфия һәм Ислам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре.